музыкаль котлаулар программасын дәвам итәбез. Радиалгычлар янына Балташ районы Иске Яхшы авылында туып үсеп, шунда игелекле матур гомер итүче Миңләхмәтов Фәнзәви Бари улын чакырабыз. Хөрмәтле Фәнзәви Бари улы, сезне туган көнегез 75 яшьлек юбилейгыз белән тормыш юлдашыгыз Илгизә ханым, балаларыгыз, кызларыгыз Эльвира, Лилия, кияүгез Илья, аныгыз Вячеслав, оныкшагыз Элеонора, кияүгез Игорь кайнар котлыйлар. Әтиебез шушы Иске Яхшы авылында Фәхри Камал Солтангали кызы һәм Габделбари Миңләхмәт улы гаиләсендә 6нчы бала булып дөньяга килә дип языла хат юлларында. Әтиебез мәктәптә бик яхшы укый, бәләкәйдән үк бик тырыш бала була. Үзлегеннән гармунда уйнарга өйрәнә, шахматта да уйнарга белә, культуризм белән шөгыльләнә. Җәй көннәрендә колхозда бригадир булып эшләгән әтисенә ярдәмләшә. Мәктәпне тамамлагач, Бөре дәүләт педагогия институтының химия-биология факультетына укырга керә. Шул студент елларында үзенең булачак гомерлек хәләл парын физика-математика факультетында укыган Илгизә Әсхәт кызын очрата. Бер-берсен ошатып, яратышып, 1974 елның 9 июлендә гаилә корып җибәрәләр. Менә хәзер алар 49 ел бергә гомер итәләр, безнең әти-әниебез. Бер-бер артлы без ике кызлары дөньяга килгәнбез, Эльвира һәм Лилия. Әти-әниебез безне кадерләп кенә үстерделәр, укып, белем алырга ярдәм иттеләр. Һәм үз аллы тормышка чыгардылар. Без әти-әнигә чиксез рәхмәтләребезне җиткерәбез. Төн йокыларын йокламый, ашар ашларын ашамый, бар яхшысы балаларга булсын дип, гел безне уйлап яшәгәннәре өчен чиксез рәхмәтлебез. Без сезнең алда бурычлыбыз, әти-әни, бу яхшылыкларыгызны һич тә онытмабыз. Әти-әниебез укуны тамамлагач, мәктәптә укытучы булып эшлиләр. Әтиебез район мәгариф бүлегендә инспектор да була. 1982 елда Свердловск өлкәсенең Первоуральск шәһәренә китәләр алар. Әтиебез Хромпик заводында цех начальнигы булып эшли. Зур мактауларга лаек булып, хаклы ялга чыккач, тагы да туган якка Балташ районы Иске Яхшы авылына кайтып төпләнәләр. Зур якты, матур йортта яшәп, парлы, бәхетле гомер итеп, бакча үстерәләр, кош-корт, мал-туар тоталар. Һаман да безгә, балаларына, оныкларына кулдан килгәнчә ярдәм итеп яшәргә тырышалар. Бүтән шушы эшләр белән бер рәттән әтиебез шахмат уйнавын да ташламый. Кай вакыт кулына гармунын да алып, моңлы итеп уйнап җибәрә. Күп укый, дөрес яшәү рәвешен алып бара. Шул хакта гәзиткә мәкаләләр дә яза. Шахмат турнирларында катнаша. Бу аның иң яраткан шөгыле. Беренче разрядлы шахматчы Карпов һәм башка гроссмейстерлар белән дә көч сынашкан кеше ул. Әлегә кадәр ул районда, күрше-тирә районнарда үткәрелгән шахмат турнирларында катнашып, беренче, икенче урыннар яулый. Әтиебезнең укучылары да бар. Бер үк турнирларда катнашып, гел призлы урыннар алалар. Әтиебезгә 75 яшь тулса да, аңа бу яшьне биреп тә булмый. Күпкә яшь күренә ул, күзләр генә тимәсен үзенә. Әтиебезне шулай бәхетле итеп яшәткәне өчен әниебезгә рәхмәтлебез. Алар икесе бергә һәр чак киңәшләшеп, аңлашып, безгә төрле яклап үрнәк булып яшиләр. Әниебез исеменнән дә әтиебезне тәбрик итәбез. Сиңа, әти, иң мөһиме наклы сәламәтлек телибез. Бәхетле, тигез картлыкта әниебез белән озын-озак еллар шатлыкта гына яшәгез. Алтын, бриллиант, таш туйларны да сезгә бергә каршыларга язсын. Сезне без бик нык яратабыз. Без дә, балаларыгыз, оныкларыгыз да сезгә борчу сагышларга урын калдырмаспыз. Безнең изге шат хәбәрләрне ишетеп, игелекләребезне генә күреп яшәгез. Без дә ешрак кайтып, көн дә шалтыратып, хәлләр белешеп торып, ярдәмләшеп яшәрбез. Гел шулай яшь калати. Без дә һәр чак синең яныңда булырбыз. Тормыш иптәшең Илгизә, кызларың Эльвира, Лилия һәм кияүләрең, оныкларың. Менә шундый изге матур теләкләр сезгә, хөрмәтле юбиляр Фәнзәви Бари улы Миңләхмәтов, һәм туган көнегезгә истәлекле бүләк булсын кызыгыз Эльвира язган, Илдар Гайсин һәм Гөл Мирхади сүзләренә иҗат иткән әти мәҗәре. Нәни чактагыдай сөярсеңме кайтсам яныңа дип җырлана җырда. Әлбәттә сөяр, кызларым дип яратыр,
иң бәхетле әтиләрнең, иң бәхетле карт әтиләрнең берсе битсез. Шушы бәхетле мизгелләр озын-озак еллар дәвам итсен, бәйрәмнәр шатлыклары белән килеп торсын, һәм бүгенгесе дә котлы булсын, күңелле үтсен. Бик еш искә төшә яннарыңда үскән чакларым. Ул елларны күңелем бик кадерләп, бәйрәм кебек күреп саклады. Кадерле син минем өчен әти, иң якын кеше син җанама. Нәни чактагыдай куеныңда сөярсеңме кайтсам яныңа. Кадерле син минем өчен әти, иң якын кеше син җанама. Нәни чактагыдай куеныңда сөярсеңме кайтсам яныңа. Гурланам әтием синең белән, рәхмәтлемен барсы эчендә. Озак яшә, сәламәт бул берүк, күз тимәсен яшьлек кичеңә. Кадерле син минем өчен әти, иң якын кеше син җанама. Нәни чактагыдай куеныңда сөярсеңме кайтсам яныңа. Кадерле син минем өчен әти, иң якын кеше син җанама. Нәни чактагыдай куеныңда сөярсеңме кайтсам яныңа. Бик еш искә алам, әти сөеп иркәләгән кызчы күземне. Киңлим чиксез тирән диңгезләргә, мең кадерле көләч йөзеңне. Кадерле син минем өчен әти, иң якын кеше син